Минем вкус просто, караларны яратам. Хотя сарыны алдым, ну ладно, нишлисең инде, тормыш. Данир, А? мин что-то Айгөлне күргәч каушый башладым әле. Борчылам. Расслабься, все нормально. Данир, Оу! әле яңа гына үзең әйттең, без зәвыклы алып баручылар дидең. Татар сәхнәсендә басып торабыз. Нинди расслабься инде ул? Татарча матур итеп сөйләшергә кирәк. Сине бит интернетта да шуның өчен сүгәләр бит инде. Ә, Рас... Ничек була ул расслабься татарчасын әйт әле? Релакс. Релакс. Ничек релакс булсын инде? Син Нәрсә? А? нәрсә үзең беләсеңме соң? Ничек белмәскә инде? Давай, расслабься, татарча ничек була? Ничек була әле? Татарчасы ничек була расслабься-ның? Шәлперәй? Гомердә ишеткәнем юк. Юк, миңа бер татар апасы массаж ясаганда, мин теге Ага. сүзен таба карама әле миңа, ә? Ладно. Теге напрягаться итеп ята идем. И ул апа катырма диде миңа. Әстәгъфирулла, массаждамы? Әйе. Данир, син нинди массажга кердең соң? Син минем кебек штанга күтәреп кара әле, аркаң ката. Ул йомшарта. Ә, син арка ката диген. Әллә нәрсә уйландыра бит. Ярар, монда бу темага кермик. Матур концерт, солидный концерт булырга тиеш. Конечно. Концертыбызны дәвам итә. Дәвам итә. Юк әле башта бит әле матур итеп Марат Мухин тамашасына җыелгач бит инде надо красиво объявить. Ә, ну әй, русча иттереп, ә, русча сүз кертмичә генә игълан итеп кара менә шуны. Мы сегодня собрались на концерт Марата Мухина. Как будет на татарском? Алла, әллә кем булган син, ә? Әле медаль дә таксам. Тагын бер әйт әле, оныттым инде нәрсәне тәрҗемә итергә иде. Хәзер мин дә оныттым инде. Сегодня мы собрались на концерт Марата Мухина. Татарча ничек була? Бүген без Марат Шебенов концертына җыелдык.